Assalamu alaikum, hürmetli din kardeşlerimiz. Aqida bölügün devam etip, bugün sizning ihtibarga Alloh Taalaning kitaplarına bağışlangan dersimizni taqdim etamiz. Alloh Taalaning kitaplarına ishonu, ezgi kitaplarning indirilu sebeplari. Alloh Taala yo'qdan bor etgan mahluqlar arasında kishi eng yuqori darajada turadi. Chunki boshqa mahluqlardan ayırmalı bularak kishiga aql ne'mati berilgan. Shu aql yordamida kishi Allohni tanirga, aning o'zi ham mahluqlari turunda bilim olirga, ham ibodat qilu ahamiyatini anglarga tiyish. Bu aqlning tüp asıl maqsadi. Shulay etib, bu dunyoda yashovchi har kishining muhim burchi Allohni tanu ham anga ibodat qilu. Allohni tanu prosesi eng ilk aning o'zidan жеткирилgan ma'lumotga negizlangan bo'lirga tegish. Shu ma'lumotni kishilarga жеткирир uchun Alloh Taala o'zining ezgi kitoblarini indirgan. Müminlarning ixlos ishonulari bo'yicha shunday kitob ol Allohning ulug' ezgi so'zi. Aning indiruning maqsadi kishilarga Allohning barligi, birligi, aning buyukligi ham go'zal ism sifatlari turunda ma'lumot жеткиру. Bundan tish ezgi kitoblar kishilarni Alloh qo'shgancha yasharga o'rgatganlar. Aning amr tuyulari bilan tanishtirib, yashaw uchun o'rgatma bo'ldilar. Shulay uq Alloh Taala bo'ysunuvchilarga nindi ajr ham bo'ysunmovchilarga nindi jazo bo'luvi turunda xabar berganlar. Ezgi kitoblar payg'ambarlarga indirilgan. Allar esa aning ishtaligin boshqa kishilarga erishtirganlar. Kishilik tarixi davomida barlig'i 100 sahifa ham 4 ezgi kitob indirilgani belgili. Hurmatli musulmon qardoshlarım, bizga ma'lum bo'lgan ezgi kitoblar bilan da tanishtirib ketik. Sahifa boshqa kitoblardan o'z ismining yo'qligi bilan ham ko'lamli bo'lmovi bilan ayrila. Eng avval indirilgan sahifalar shusha payg'ambarlarga ingan. Adam alayhissalomga 10 sahifa, Shis alayhissalomga 50 sahifa, Idris alayhissalomga 30 sahifa, İbrahim alayhissalomga 10 sahifa. Alloh Taolaning kishilarga 4 ezgi kitob indiruvi ma'lum. Birinchisi Tavrat, Tora, Musa payg'ambarga indirilgan. Buning haqida bizga Qur'oni Karim bulay deydi. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur. يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء فلا تخشوا الناس واخشوني ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. Biz o'zinde to'g'ri yo'lni ko'rsatgan bir hidayat ham qorong'ilikda qolgan hukmlarni yoqtiga chiqargan nur bo'lgan Tavratni indirdik degan so'zlarni o'qiy olamiz. Ikkinchisi Zabur, Psalter, Davud alayhissalomga indirilgan. Qur'onda bulay deyiladi. Bismillahirrahmanirrahim. وربك أعلم بمن في السماوات والأرض ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض وآتينا داود زبورا. Davudqa alayhissalom
исә Забурны вахи итеп бирдек. Өченче китап Инҗил, Евангелие. Гайса пәйгамбәргә иңдерелгән. Куръанда булай диелә бу хакта. بسم الله الرحمن الرحيم وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين. Алар артыннан Тауратта иңдерелгәннәрнең хаклыгын раслаучы итеп без Мәрьям улы Гайсаны җибәрдек. Һәм пәйгамбәрлеген исбат итсен һәм тақвалык ияләре өчен хидаят вә насихат булсын дип, аңа үзендә туры юлны күрсәткән хидаят һәм караңгылыкта калган хөкемнәрне яктыга чыгара торган нур булган, үзеннән алда Тауратта иңдерелгәннәрнең хаклыгын раслаган Инҗилне бирдек. 4нче китап Куръан. Коран. Мөхәммәд пәйгамбәргә иңдерелгән. Шулай итеп, Раббыбызның иң соңгы китабы ул Куръан. Ул ахыргы пәйгамбәр Мөхәммәд галәйһиссәлам аркылы иңдерелгән. Шуңа күрә мөселманнар Аллаһы Тәгаләнең шушы ахыргы изге китабын кыямәт көненә кадәр, ягъни бу дөнья беткәнче кешелеккә яшәү өчен өйрәтмә һәм ахирәткә әзерләнү өчен кулланма буларак кабул итә. Газиз дин кардәшләрем, Куръан турында 3 фикер белән бүлешәсем килә. Куръан турында кешеләр гадәттә шундый 3 фикер белдерә. Беренчесе, алар әйтәләр, Куръан гарәпләр язган китап дип. Икенчесе, Куръан Мөхәммәд галәйһиссәлам язган китап ди. Өченчесе, Куръан Аллаһ Тәгалә иңдергән изге китап. Куръан китабы турында шушы 3 фикердән башка тагын ниндидер фикер булуы мөмкин түгел. Әйе, Куръанның теле гарәп теле, ләкин Куръан гарәпләр язган китап дигән фикер ялгыш фикердер, чөнки Куръанның үзендә аңа охшаш язмалар иҗат итәргә тәкъдим ителә. Мөшрикләр Куръан Аллаһ сүзе булуына шик белдергәч, Аллаһ Тәгалә җавап итеп, Куръан сүрәләренә охшаш 10 сүрә китерегез дип аят индерә. Аллаһ Тәгалә тарафыннан шул тәкъдим ясалган вакытта гарәпләрдә шигырь сәнгате, гомумән матур сөйләү осталыгы бик югары дәрәҗәдә иде. Кешеләр хәтта урамда очрашканда да еш кына бер-берсе белән шигъри юллар ярдәмендә сөйләшә иде. Ул вакытта шулай итеп матур сөйләү осталары, көчле шагыйрьләр бик күп булды. Ләкин Куръанга охшаган 10 сүрәне беркем дә язып чыгара алмады. Шуннан соң Аллаһ Тәгаләдән түбәндәге аят иңә. بسم الله الرحمن الرحيم وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. Әгәр дә кулыбызга иңдергән нәрсәдән, бездән җибәрелүеннән шикләнсәгез, сез дә аңа охшаш берәр сүрә уйлап табып китерегез, диелгән. Шираттагы аятта بسم الله الرحمن الرحيم
أم يقولون افتراه قل فأتوا بسورة مثله وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين. Әйт, аңа охшаш бер генә булса да сүрә китерегез дигән сүзләрне укый алабыз. Сүз осталары тагын бик каты тырышты, ләкин берсенең дә Коръән сүрәсе кебек бер генә сүрә булса да китерергә көче җитмәде. Барысы гаҗиз, көчсез калды һәм бүгенге көнгә кадәр гаҗиз булып кала. Әл-Исра сүрәсенең 88-нче аятында Коръәннең илаһи изге китап булуында шикләнүчеләргә Аллаһ Тәгалә ахыргы, төгәл һәм ачык җавап бирә. بسم الله الرحمن الرحيم قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. Әгәр бөтен кешеләр белән җиннәр бу өстен мәгънәләргә ия булган Коръәнгә охшаш нәрсә булдырыр өчен җыелсалар да, хәтта берәүләре икенчеләренә ярдәм күрсәтсәләр дә, барыбер аңа охшаш нәрсә булдыра алмаслар диләр. Димәк, гарәпләр Коръән сүрәләре шикелле бер генә сүрә булса да китерә алмагач, Коръән гарәпләр тарафыннан язылмаган икәнлеген дәлилләп була. Икенче фикер, ягъни Коръән Мөхәммәд галәйһиссәлам тарафыннан язылган дигән фикер дә ялгыш фикердер, чөнки Коръән сүрәләренә охшаш булган бер генә сүрә булса да язарга бөтен гарәп халкының көче җитмәгән икән, шул гарәпләрнең берсе булган Мөхәммәднең көче җитмәслеге табигый нәрсә бит инде. Моннан тыш, Коръән китабының язылу стиле кабатланмас һәм мөгъҗизалы һәм шул ук вакытта, ягъни Коръән иңә башланган заманда яшәгән гарәпләрнең сөйләм һәм әдәби стиленә бөтенләй туры килми. Коръән теле оригиналь, гаҗәп һәм кабатланмас. Гарәп һәм дөнья әдәбиятында бу изге китапка охшаш булган үрнәкләр юк һәм булмаячак. Шушы китапта төрле фән ачышлары, гади кеше акылы җитә алмаслык бик күп мәгълүмат, тирән мәгънәле хикмәтләр һәм насихатлар бар. Һәм әлбәттә, бер кайда да махсус гыйлем алмаган, укый яза белмәгән Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләм Коръәнне үзе язган дип әйтү һич тә дөрес түгел. Моңа өстәп шуны әйтергә кирәк, кеше иҗатының үзенчелеге үсеш, тәҗрибә туплау, шомару, билгеле бер осталыкка ирешү. Мәсәлән, шагыйрьләрнең беренче шигырьләре зәгыйфрәк, соңгылары исә остарак, камилрәк була. Ә Коръәндә осталык, камиллек буенча аятлар арасында аерма юк. Алар барысы да иң беренче булып ингән аятларда, соңгылары да югары дәрәҗәдә һәм искиткеч гаҗәеп ысул белән язылган аятлар. Ә Коръән белүебезчә 23 ел дәвамында ингән. Мәгълүм булганча, Коръән аятлары да, хадисләр дә Мөхәммәд галәйһиссәлам аркылы кешеләргә ирешелде. Әмма Коръән аятлары һәм хадисләр стиль буенча бер-берсеннән аерыла. Моның бердән-бер аңлатмасы Коръәннең илаһи изге китап булуында. Алда әйтелгәннәргә шуны өстәп әйтергә мөмкин. Мөхәммәд
алейхиссалам пейгамбер махсус кайдадыр укымаган, алай гына да түгел, хәтта укый яза да белмәгән һәм 40 яшенә кадәр, ягъни пейгамбер булганчы бик тыйнак тормыш рәвеше алып барып, кешеләр алдында бер кайчан да сөйләмәгән, чыгышлар ясамаган. Шуңа күрә Кур'анны Мухаммад алейхиссалам язган дигән фикер һичшиксез мантык ва акылга каршы килә торган хаталы фикердер. Ан-Наҗм сүрәсенең 1-нче аятларында булай диелә. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ван-наҗми иза һава ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Байган вакыттагы Өлкәр дигән йолдыз белән ант итәмен, иптәшегез булган Рәсүлем хак юлдан язмады һәм ялганга да ышанмады. Ул үзе теләгәнне сөйләми, ул аңа Аллаһ Тәгалә тарафыннан Җәбраил алейхиссалам аркылы күңеленә салынган вахидан башка бер ни дә түгел дип әйтә. Шулай итеп, алда әйтелгәннәрдән фақат бер генә нәтиҗә ясарга мөмкин. Кур'ан ул Раббыбыз Аллаһ Тәгалә индергән илаһи изге китаптыр. Кур'анны аның үзенчелеген бер кемдә кабатлый алмады. Хәтта күп вакыт узганнан соң бер генә оста шагыйрь дә үсеп, устарып, Кур'ан кебек әсәрне иҗат итә алмады. Әгәр Кур'ан кеше иҗаты булса, аны кемдер барыбер кабатлый алыр иде. Хәзер дә Кур'андагы китерегез бер генә сүрә булса да дигән тәкъдим үз кешендә кала. Бүген гарәпләр югары цивилизацияле, гыйлемле, көчле әдәбиятлы халык, ләкин шушы вакытка кадәр бер кемдә Кур'анга охшаш әсәрне яза алмады һәм яза алмаячак та. Чөнки Кур'ан ул һичшиксез бийек Раббыбыз Аллаһ Тәгаләнең кабатламас изге китабы. Хөрмәтле дин кардәшләребез, шулай итеп, бүген сез Аллаһ Тәгалә индергән 4 изге китап белән таныштыгыз. Раббыбызның иң соңгы китабы Кур'ан турында да фикерләр туплагансыздыр дип ышанабыз. Алга таба да исәнлектә очрашырга Раббыбыз язсын. Исән сау сәламәт булыгыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.